Исемнәр бакчасында. Менә инде без татар исемнәре сүзлегенең соңгы бүлекчәләренә килеп җиттек. Бүген У, Ж, Х хәрефләренә башлана торган исемнәргә күзәтү ясап, шуның белән исемнәр бакчасы буйлап сәяхәтебезне тәмамлап куярбыз. Безнең бүгенге телебездә актив кулланыла торган үз сүзе бар. Борынгырак чорларда бу сүз жан, тормыш, яшәү кебек мәгънәләрдә белдереп йөргән һәм кеше исемнәре ясауда да актив кулланылган. Үзбәк, Үзтимер, Үзәкбай, Үзяшәр кебек исемнәр әнә шуңа мисал булып торалар. Профессор Гомәр Саттаров хәбәр иткәнчә, Актаныш районының Зөбәер авылында яшәүче Закир Саттаров төзегән нәсел шәҗәрәсе бик кызыклы. Анда бу авылга беренче башлап 1615 елда Бүләккәй бабай килеп утыруы, аның улы Үзәкәй, оныгы Үзяшәр исемле булуы күрсәтелә. Татарлар арасында әле хәзердә Үзтимеров, Үзәкбаев кебек фамилияларда сакланып киләләр. Фарсы теленнән төрки телләргә жан сүзе кабул ителгәч, бу сүздә исем компоненты сыйфатында киң кулланыла башлый. Шул исәптән Үзбәк, Үзтимер, Үзәкбай исемнәренең Жанбәк, Жантимер, Жанбай кебек вариантлары барлыкка килә. Жан компоненты белән башлана торган исемнәр татар исемнәре сүзлегендә 50-гә якын. Жандус, Жанмырса, Жансубай, Жансылу, Жансияр, Жантуган һәм башкалар. Элекке йола исемнәреннән тагын мондый мисаллар игътибарны җәлеп итә. Үлмәс, Үлмәсбай, Үлмәс Җамал, бала озын гомерле булсын дигән теләктән чыгып кушылган исемнәр. Үзтимер, Үзтирәк, булары тимер кебек нык булып үс, һәм терәк таяныч бул дигән мәгънәгә ияләр. Үзтимеров, Үзтирәков фамилиялары шулар нигезендә ясалган. Үтүш, Үтенеш, Үтәгән, Үтәй, Үтәк, Үтәш кебек бер төркем исемнәр һәм алардан килеп чыккан Атучев, Үтәгәнов, Үтәев, Үтәмишев, Үтәшев фамилиялары үтенү, үтәү тамырларына нигезләнгәннәр. Алар баланы үтенеп сорап алу. Моның өчен махсус йолалар үтәү белән бәйләп карала торган борынгы исемнәр. Җәмәк. Бу исемне без хәзер телебездәге әмәк белән җәмәк дигән әйтемдә очратабыз. Сүзлек авторы күрсәтеп үткәнчә, борынгы төркиләрдә җәмәк, җәбәк, ябәк дигән кабилә булган һәм шул кабилә атамасы соңрак кеше исеме булып та йөри башлаган. Җәмәк, җәбәк исеме татар шәҗәрәләрендә һәм авыл атамаларында да сакланган. Мәсәлән, Татарстанның Арча районы Олы Мәңгәр авылындагы бер нәсел шәҗәрәсе җәбәк исеме белән башланып китә. Атаклы татар мәгърифәтчесе Каюм Насыйриның нәсел шәҗәрәсендә Байыш, Айыш, Бәймәк, Сәрмәк, Дусай кебек төп татар исемнәр арасында җәмәк исеме дә урын алган. Татарстанның Минзәлә районында Җәмәк, Камытабак районында Җәмәки дигән татар авыллары бар. Инде бүгенге көндә дә кулланылышта булган, яисә яңа ясалган кайбер исемнәрнең мәгънәләренә дә күз салып үтик. Үсәргел, Үсәчәкгел. Синонимы гөлүсәр. Җәлил, зур, олы, хөрмәтле, мәртәбәле, данлыклы, атаклы. Күрәсез, патриот шагыйрь Муса Җәлилнең исеме үз исеменә гаять тәңгәл килә. Җәмил, Җәмилә, матур, чибәр, гүзәл. Җәүһәр, Җәүһәрия, Гәүһәр, асылташ һәм башкалар. Шулай итеп без профессор Гомәр Саттаровның 1981 елда Татарстан китап нәшриятында басылган татар исемнәре сүзлегенә кыскача күзәтү ясап чыктык. Андагы йөзләрчә исемнәрнең нинди сүзләргә нигезләнүе, ул сүзләрнең нинди мәгънә аңлатуы, нинди чорга, кайсы телгә караган булуы белән таныштык. Бу китап битләреннән без халкыбызның тарихы һәм этнографиясе, иҗтимагый эстетик карашлары, балага исем кушу белән бәйле күп кенә йола, ышанулары, кешегә теге яки бу исемне бирүнең конкрет мотивлары һәм максатлары хакында кызыклы мәгълүматлар алдык.
Шулар өстенә сүзлек безгә хәзер халкыбызда сирәк очрый торган кайбер үзенчәлекле фамилияләрнең чыганакларын ачыкларга ярдәм итте. Татар исемнәре сүзлеге 15 мең дәнә тираж белән басылуына карамастан, гаять тиз арада таралып бетте. Бу факт бер яктан хезмәтнең югары сыйфатлы булуын күрсәтсә, икенче яктан ул киң катлам укучыларның антропонимия мәсьәләләре белән якыннан кызыксынуы хакында сөйли. Күрәсең, авторга һәм Татарстан китап нәшриятына сүзлекнең яңа тулыландырылган басмасын чыгару турында уйларга кирәктер. Һәм аның исемнәр генә түгел, бәлки татар исемнәре һәм фамилиялары сүзлеге итеп чыгарылуы максатка тагын да ярашлырак булыр иде.